Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген бездә хөрмәтле кунак, ерактан килгән, Сочи каласыннан. Дәрәҗәсе белән дә югары, эшләре белән дә югары һәм менә ә сөйләшүебез безнең нәкъ менә ничек итеп шул дәрәҗәләргә ирешүе һәм Сочидагы милләттәшләребез ничек яшәп ята алар турында да сорашып, бергәләп, бәйнә-бәйнә аралашырбыз. Кунагыбыз, генерал, моннан барсы да аңлашыла инде, милләттәшебез Мусакаев Тәлгать Миннегалиевич. Хәерле көннәр сезгә! Хәерле көн, сеңелем! Тәлгать Миннегалиевич, менә сезнең белән очрашуга без бик шат. Ерактан, Сочидан килдегез. Иң беренче минем беләсем килә, кайсы якларда тудыгыз сез? Туган җирегез Кайсы төбәк сезнең? Әйдәгез шуннан башлыйк әле. Хәерле көн, дусларым. Мин 14 яшьтә чыгып киткән идем авылдан, Стәрлетамак районы, Усылы авылы, Түбән Усылы дип әйтәләр иде. Әйе. Вот. Шул вакыттан уже мин һәрвакыт урыслар арасында арасында булдым. Шуның өчен сөйләгән вакытта миңа кыенрак инде нинди мысларына, мысльларына әйтергә. Сез рөхсәт итсәгез, мин урысча җавап бирәсез. Җавап бирәм. Каршы түгел. Татарча барысын да беләм инде. Каршы түгел, әлбәттә. Фикерне җиткерү. Әйе. Мин э, Башкирия ягыннан Тудым, но минем род фактически анда килгәннәр безне крещение татар дип әйтәләр бит инде историядә да качып киткәннәр. Кайсылары безнең родтан казакские степи говорят, Одна из часть моего рода уехал в башкирские степи. Вот башкирские степи у меня, значит, фактически они выходцы из Мензелинского такого района Республики Татарстан. И туган телне матур, яхшы, халкыбызның гореф-гадәтләрен саклаган як инде ул Минзәлә ягы. Шулай инде. Әйе. Ул анда һәр вакытта кайда гына булмасам, татар музыкасын, татар ни сүзләрен ни башласам, минем мына әйтәләр бит инде ученыйлар, генетическом таком уровне я воспринимаю музыка, как будто у меня откуда-то оттуда происходит. Даже иногда бывает, я немножко играю на баяне, Менә бит. а некоторые говорят, откуда эта музыка? А эта музыка от того, что я помню, как моя бабушка, которая прожила 112 лет, вот. Субханалла. И да, шул э, вакыттан шундый моңнар ниемә килә. Күңелгә кереп калган инде. Күңелгә калган э, генетическом уровне. Кайда гына э, барсам да, кайда гына булсам да, шул вакытта шундый татар сүзләрен әйтсәм, мин как будто Карт әни, әни янында кебек ниләрне, сүзләрне сразу нитәм инде. Ишетәсез. Ишетәм. Так что э, мына хәзер э, монда кергәч, э, Сочига килгәч, татар автономия ишеттем. И шунда йөгерә торадыр, бара, барадыр инде. Вот. У меня семья интернациональная. Супруга у меня с Украины. Вот. Мы с ней познакомились во дворце графа Юсупова в Ленинграде. И там же зарегистрировали брак. Күптәнме инде? 51 год мы живем уже со своей супругой вот, в мире, согласие. Так что она у меня, я никогда не произносил в жизни отец. Ее отец меня стал отцом. Первые слова «отец» я произнес в отношении отца жены. Когда мне полтора года было, угу. отец у меня работал в военном заводе, там взрыв произошел, и он получил огромное отравление, ну и соответствующие болезни. И меня было когда почти полтора года, его не стало. Ә сез дүрт бала әниегезгә калдыгыз, шулай бит? Әйе, дүрт бала әниемезгә калды инде. Мин 14 яшьтә уже булгач, 7 класс, 8 классны бетергәч, мин ремесленныйга киттем инде. Анда э, укыдым параллельно, не школа рабочей молодежи Әйе. параллельно. И там же начал заниматься спортом. Нинди спорт төре белән шөгыльләндегез? Мин легкая атлетика и лыжи. Вот я чемпионом Башкирии был, рекордсменом, потом Республики России, вот, в Союзе в то время. Ну и во время службы даже в армии я уже выступал за сборную команду ЦСКА, Советского Союза, различных соревнованиях. И потом после армии, я 3,5 года почти прослужил в армии, в Венгрии, Будапеште. И вот после этого приехал к себе, Салават. Я по специальности был аппаратчиком нефтехимической промышленности. Вот. Поэтому, а потом меня тренеры сборной команды говорят, надо переехать более-менее такие города, потому что там можно было получать определенные тренерские помощь. Вот. И вот когда меня включили в состав сборной команды Советского Союза, я поступил в Ленинградский институт физкультуры Лесгафта. И вот я там проучился. Распределение дали Казахстан. В Казахстане там, ну вот по партийному, я уже, когда был членом сборной команды Советского Союза, партию мне приняли. Мне 20 лет, молодой парень был. Шул яшьтә, ул вакыт өчен бик зур әйбер бит инде ул. Зур әйбер инде шулай итеп. Шунда мне по партийному наоборот, тегендә Казахстанда пригласили органы внутренних дел. Вот, вот я там получил, значит, свое становление, житейский опыт, знания, умения. Ну, не хватило спортивное образование и работать в юридическом таком направлении, и надо было что-то делать, и поэтому поступил в академию, закончил я его красным дипломом Академии МВД. Ну, работал в различных командных должностях в Казахстане. Ничә ел яшәдегез Казахстанда? Почти 35 лет. А, күп булган. Да, 35 лет. Все становление шло там, на различных уровнях. Я ушел с должности заместителя руководителя одной силовых структур. Вот. Ну, после, как ушел на пенсию, переехал Сочига. в Сочига. Ошыймы Сочида? Сочида татарлар белән аралашасызмы? Татарлар күп Сочида. Вот очень кая гына бармасаң да, где бы ни был, фактически я везде встречаю наших братьев. Вот даже захожу, фамилию услышал. А вы откуда? Кайдан сез диләр. Әйе. Мин әйтәм, менә шулай. Сез кем? Башкортмы, татармы? Мин әйтәм, татар мин егете. О, мы тоже татары, и говорят, из разных мест. Әйе. Шулай булгач, ну и этот, татар очень много. Но дело в том, что вот особенно вот многие, многие, к большому сожалению, ну, не говорят, что он татарин. Татар, әйе. Да. Мне иногда говорят, хатыным да әйтә, ну что такое? Некоторые говорят Анатолий Михайлович, а некоторые говорят Талгат Минигалеевич. Что это? Ты, говорит, при старости лет Талгат Минигалеевич. Я говорю, конечно, я Талгат Минигалеевич, потому что минем атам Минигали улы. Минигали булган, Да, әйе. Минигали улы. Я не могу отказаться от своих убеждений, от своих предков. Они для меня Әлбәттә. святое. Әлбәттә, Да. әлбәттә. Поэтому, когда у меня татарский язык и татарская музыка, у меня дома я смотрю постоянно ТВ Татарстан. ТНВ. Да, Әйе. ТНВ так. Вот. Какие концерты, какие. Для нас это бальзам для нашего сердца. Әлбәттә. Да. Әлбәттә. Мгм. Талгат Мингалиевич, менә туган якка кайтканыгыз бармы, кайтасызмы? Менә үткән ел кайткан идем, мине юбилейга населенный пунктта одним из моих предков основали этот населенный пункт. Я был там, представлял. Туганнарыгыз белән аралашасызмы? Туганнары белән, барысы белән дә нитәбез инде. Алар кая яшиләр? Алар, значит, Стәритамакта, даже Набережной Челны, монда. Әйе, Минем Татарстан. племянник, главный тренер хоккейной команды Челны, Менә бит, Айдар Мусакаев. Менә бит теге геннар үзенекен әйтә, спортка Ай, якын барыгыз да. Да, мы не теряем, у нас все родственники, даже племянники. Дальние родственники, мы друг друга вот держим вот, связь, контакты, так урыслар әйтә. Аллага шөкер. Да, Аллага шөкер, дай Бог им здоровья. Каждый раз я, как только Челны играют, я включаю, у меня никто не должен мне мешать. В это время этот хатыным әйтә, все, да Якын килмәскә. Якын. Поэтому... Талант Михайлович, ә менә Татарстан сезнең өчен нәрсә? Я вот первый раз в Казани. Менә әле бүген. Бүген, да. Менә бит бу исторический момент, тарихи момент бу. Беренче момент. Но я столько слышал таких отзывов, таких восторгов от Казани, от тех моментов, когда иногда мне говорят, вот были Булгары, город Булгар, это одним из столиц нашей страны. То, что первый наш президент Шаймиев, он не зря говорит, без булдырабыз, вот он булдырды. Аллаһ Он шөкер. восстановил Булгар. этот город в историческом плане, гордость берет за вот народ. Когда мне начинают о татарах говорить, об ихних вот достижениях, я каждый раз, когда вот наш президент Миниханов, выступая и говорит последняя встреча его президентом Владимиром Владимировичем, я смотрю, слушайте, сколько делается. Все современные технологии идет. Вот Татарстан. Смотрю этот самолет, ракетоносец, который сделали вообще-то в Казани, я супругу говорю, вот видишь, мои братья, какие, слушай, этот, да, многие. Если потом говорят, вот столько героев России, а татарские, как наши ребята вот воюют с этими нечистью. Хотя у меня половина родни со стороны Украины, к большому сожалению, идеология до такой степени оболванила ихние головы, вот невозможно разговаривать с ними. Вот. Я последний раз говорю, моей жене больше не звоните. Она у меня, я говорю, болеет, не дай бог что-то, это, каждый раз сидит и плачет. Поэтому гордость берет о наших ребятах, которые там героически сражаются и поддерживают. Я сам провожаю многих ребят, я вам показывал проводы туда добровольцев, и туда мы отправляем медикаменты, отправляем гуманитарную помощь. Наше татарское общество, вот у нас есть полковник Загиров такой из Татарстана, кажется, недалеко от Альметьевска он тоже родился. Ну, уже сколько он гуманитарной помощи для наших воинов отправили, а что там надо? Соответствующим образом поддержки. Мы гордимся, что наш народ такой. Мне иногда говорят, вот героях говорят, Александр Матросов, Татар. Петр Гаврилов, Татар. один из организаторов Брестской крепости. Вот. Ну, здесь они восприняли это в свое время, а сколько он пережил. Или Карбышева возьмите. Да, омский этот, Крячин, слушай, этот. Многие таких, которые вот гордость берет за наш народ, за то, что они отстаивали интересы нашего государства российского. Мы фактически не зря же говорили и Наполеон, и Гитлер. Любого ковырни, слушай, там найдешь татарские корни. Аллаһ шөкер. Да, Аллаһ шөкер. Поэтому гордость за нашу республику. Я вот последний раз не зря говорил о том, что когда Миниханов был у Путина, докладывал, ведь это республика-донор, многим помогает. Бюджет сколько идет нашей страны из Татарстана. Вот. Здорово. Талгат Михайлович, без бик шат сезне Казанда күрергә. Бу беренче килү, ләкин соңгысы булмасын. Рәхмәт сезгә. Килеп торырга язсын, аралашып торырга язсын. Рәхмәт Безгә дә сезгә. Сочига барып, андагы милләттәшләр белән очрашырга насыйп булыр әле, Алла Рәхмәт. боерса. Исән сау булып кайтып җитегез. Андагы татарларга сәлам җиткерегез. Без сезне көтәбез анда. Алла бирсә. Без һәр җирдә, кайда яшиләр татарлар, алар турында әйтергә кирәк. Әлбәттә. Мона и средства массовой информацияларда, газетларда, потому что Сочи является второй политической столицей, единственной у нас. ставка, так называется, Верховного Главнокомандующего, мы курс именно нашего президента, Кремль и Бочаров ручей, Сочи, Әйе. где встречают всех президентов, вот ведут переговоры в политическом плане. Поэтому мы вас приглашаем. Алла бирсә. Просвещайте, значит, пусть едут побольше наших земляков лечиться, знать, значит, что такое Краснодарский край. А ведь я вам скажу больше. В Краснодарском крае, Таманском полуострове в свое время Великие Булгарии было. Кубрат-хан создавал Э. на тысячелетие Казани из Санкт-Петербурга, так называемого Ленинграда, из Эрмитажа привезли сокровища Кубрат-хана. Вот Кубрат-хана, один из сыновей Кадрак, создавал Волжскую Булгарию, вот Татарию, которую вот в настоящее время мы, конечно, говорим. Я вот ближе к своим истокам туда смотрю. Шуңа кайтып Да. төпләндегез. И многие не знают о том, что почему мы болгарами так плохо дружим. А ведь хан Аспарух, один из сыновей Кадрак хан, Кубрат хана, создавал это Волжскую Булгарию, Задунайскую Булгарию. Әйе. Тарих бик кызык, бик Тарих тирән. кызык. Вот мы наши историки, об этом надо говорить. Мы о своем народе мало говорим. Вот, чтобы мы эти вещи, где бы мы ни были, должны знать. Вот где я выступаю и среди военных, среди студентов, учащихся в школах тоже, тоже часто приглашают, постоянно. Я среди них, я вам скажу, многие ведь эти вещи не знают. Әйе. Почему? Әле өйрәнерлек әйберләребез күп, белерлек әйберләребез күп. Алла бирсә, сөйләшерлек сүзләребез дә күп калды әле. Алла бирсә, безгә кабат очрашырга язсын. Зур рәхмәт. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сезгә зур рәхмәт, сеңелем. Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы Сочидан килгән милләттәшләребез генерал Тәлгать Миннегали улы Мусакаев булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.